ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhtaram aziz kardeşlerim, mübarek olsun Ramazan aylarımız. Biz özümüzden Kur'an turunda vaazlarımızı yazdırmaya devam ederiz. Allah Teala şu amellerini kabullardan eyleseydi. Bugün biz sizin bilen söyleşiriz Kur'an'ı tanlav edebi turunda. Muhtaram aziz kardeşlerim, Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu'dan rivayet edilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayette: "İnna Allaha yerfa'u bihazal kitab aqwaman ve yad'u bihi akharin." Allah Teala kaybir kavimlerini şu kitap arkalı derecelerini kütere, kaybir kavimlerin derecelerini kirisini seçire. Kaybir galimler ayteler mende naqmana Kur'an'ı tanlav, аңа карата булган хөрмәт күрсәтмәү. Белгәнебезчә, шундый галимнәр булган, алар шул кадәр Коръәнне хөрмәт иткәннәр, әгәр дә берәр кешегә кунакка килсәләр, Коръәнне күрсәләр, Коръәннән уялып, Коръәнгә хөрмәт күрсәтеп, хәтта төне буе йокламыйча басып торалар иде. Шушы Коръән шушында торганга күрә. Хуҗадан сорарга алып куйыгыз әле дип, анда да алар уялдылар, әйтмәделәр ул сүзне. Шуңа күрә Коръәнгә карата бик зур хөрмәт булган элекке заманнарда ук. Валлаһи таллаһи биллаһи дип әйтәсем килә. Инде гасырлар буена Коръәнгә хөрмәт күрсәтмәгән кеше, Коръәнгә карата булган үзенең ихтирамын күрсәтмәгән кеше, Коръәнне тыңламаган, аңа игътибар бирмәгән кешене Аллаһ Тәала һәр вакытта түбәнчелеккә төшергән. Бу кешеләр һәр вакытта да Аллаһ Тәала каршында ничектер авыр хәлдә булганнар. Андый кешенең ризыгы да кими, андый кеше бәхетсез дә була. Коръәни Кәримне шуңа күрә әгәр дә бер җирдә Коръән укыла икән, аны хөрмәт итеп тыңларга тырышырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Коръән уку Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү." Әгәр дә без берәр әйтергә кирәк патша янына барып, яки берәр җитәкче янына барып, ул нәрсәдер сөйләгән вакытта без нәрсә эшлибез? Сөйләшеп утырабызмы? Кырыйларга карап утырабызмы? Бөтен игътибарыбызны аңа бирәбез. Нишләп бөтен патшаларның патшасы булган Аллаһ Тааланың Коръәнен без тыңламыйбыз? Аңа карата булган хөрмәтебезне күрсәтмибез. Укыганда да, тыңлаганда да. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва иза кури'ал Кур'ану фастами'у лаху ва анситу лa'аллакум турхамун." Коръәни Кәрим укылган вакытта нәрсәли? Фастами'у дигән сүз бөтен игътибарыгызны биреп тыңларга тырышыгыз диде. Ва анситу, дәшмәгез. Тик кенә утырыгыз, дәшмәгез. Лa'аллакум турхамун. Шулай итсәгез, шаят иншалла дип әйтәсе килә, рәхмәт, Аллаһ Тааланың рәхмәтенә ирешерсез дигән сүз. Ягъни әгәр дә без аны киресенчә эшлибез икән, Аллаһның рәхмәтенә ирешмибез. Әгәр дә эшлибез икән, Аллаһ Тааланың рәхмәтенә ирешәбез. Әйдәгез искә төшерик Ибн Мәс'уд радиллаһу анһу белән булган хәлне. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Ибн Мәс'уд радиллаһу анһу әйткән: "Я Ибн Мәс'уд, уқы әле миңа Коръән, иқра алейя ал-Коръән." Уқы әле миңа Коръән диде. "Кайфа aqra'uka wa alayka wa ilayka unzil li." Ничек мин сиңа укыйм ул Коръәнне, Ибн Мәс'уд диде, ул бит сиңа ингән китап диде. Ул әйтте, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Инни ухиббу ан асмa'uhu min ghayri." Хакыйкатьтә мин бу Коръәнне тыңларга яратам. Кемнән? Башка кешедән диде. Шуннан соң Ибн Мәс'уд радиллаһу анһу әйтә: "Фабадa'tu min surati an-Nisa." Мин ди Ниса сүрәсеннән башладым диде. Шуннан Ибн Мәс'уд радиллаһу анһу әйтә: "Мин түбәндәге аятка килеп җиткәнчә кадәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям мине туктатмады." Ягъни 41 Ниса сүрәсенең 41 аятына кадәр дип әйтәсе килә. Шунда әйтелгән: "Факайфа иза җитна мин кулли умматин бишаһидин ва җитна бика ала хаулаи шаһид." Һәр бер уммәтнең үзләреннән шаһидләр китергән шагыбызда Аллаһка итагать кылмаган кешеләр ни әйтер? Яна эй Мухаммад алейхиссалам, сине уммәтеңә шаһид итеп китергән шагыбызда Коръән белән гамәл кылмаган уммәтең ни әйтер? Шушы сүзне ишеткәннән соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям елап җибәрә. Һәм әйтә: "Кафа я Ибн Мәс'уд." Җитер эй Ибн Мәс'уд дип әйтә. Ибн Мәс'уд туктаганнан соң әйтә: "Фалтафатту илейхи фа иза айнаһу тазрифан."
Мин аңа борылдым, карасам, күзе яшьләр белән тулган диде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә шулай Коръәнне тыңлый торган булган, тыңларга яраткан, башка кешедән дә тыңлаган, елаган, фикерләгән. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Коръәни Кәримгә карата булган бөтен ихлас күңел белән тыңларга, аңа карата булган хөрмәтебезне арттырырга, гамәл кылырга тырышсак иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.